Монда пластик, металл эшләннәре, техник детальләр. Фәннәр академиясендә күргәзмә эшли, анда аддитив технологияләр кулланып ясалган эшләнмәләр тәкъдим ителгән. Импорт алыштыру өчен төрле детальләр һәм сборкаларын ясыйбыз. Без авиация предприятиянең белән, энергетика төрле предприятияләр белән һәм университетлар эшлибез. Это реальная деталь, которая может быть имплантирована в человека. Менә бу протезны кешенең буынына куялар. Ул да 3D принтерда бастырылган. Шундый җиһазларны Санкт-Петербургтан килгән компания тәкъдим итә. Алар принтерлар ясый. Бу җайланмаларны медицина, авиация, нефть-газ тармагы, машина төзелешендә кулланырга була. Наши установки, они позволяют Безнең производить... җайланмаларда детальләр яңача ясала. Алар югары сыйфатлы, нык, хәзер газ суырту, нефть табуда кулланыла торган катлаулы агрегаатларда искергән детальләр күп. Принтерларда тиз арада яңа нөсхәсен ясау мөмкинлеге бар. Киңәшмәдә 300 кеше катнаша, оешма вәкилләре, эшмәкәрләр, галимнәр. Уже давно ведем переговоры с Республикой Татарстан. Без Иннополиста 3D принтерлар җитештерү буенча сөйләшүләр алып барабыз. Бүген килүебезнең сәбәбе дә шул. 2026 елда ул завод эшли башлар дип ниятлибез. Безнең илгә дә менә 2 елга аддитив технология 220%-ка үсте. Бик тиз, шуңа күрә безнең Татарстан Республикасы аннан артта кала алмый инде. И Раис республиканың раисы безгә кушты бу эшне алып барырга. КАМАЗ, авиационный завод, вертолетный завод, Татнефть, кая металлар, әйберләр, инженер конструкциялар бар. Бөтен җирдә аддитив технологияны кертергә мөмкин, бик зур экономик эффектлар белән. Аддитив технологияләр ярдәмендә моңарчы 60 көндә эшләгәнне 6 көндә башкарып чыгып була. Җитештерү күрсәткече 25%-ка арта. Читтән кертелгән деталь җайланма механизмнарны тиз арада алыштыру бурычы торганда, бу зур мөмкинлек диләр. В нашем аддитивном кластере 80. Безнең республикада аддитив кластер бар. Анда 82 оешма кергән. Шуларның 60-ы ил күләмендә эшли. Хәзер җитештерүче һәм кулланучы компания вәкилләрен чакырып тәҗрибә уртаклашабыз. Татарстанда бу тармакны үстерү өчен дәүләт программасы әзерләнә. Эш 3 юнәлештә алып барылачак. Кадрлар әзерләү, яңа әйберләр ясау, аларны икътисадка кертү. Төп мәсьәлә кадрлар җитмәүгә барып тоташа. Фән ягыннан эш алып барыла. Бу көндә күбрәк прикладной яктан дип компанияларны җыеп, аларны бергә ничектер республикага кертеп, шундан без инде академия карыйбыз, ничек күбрәк аларны шул фән ягына якынлаштырырга. Татарстанда киләсе 5 елда дистәләгән җиһазда йөзләгән төрдәге детальләр ясарга ниятлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.